Біздің әлеге конкурстың түп мақсаты шушы ауыл жерлігін өстеріп, кішкене гана ауылларын өстеріп, Россияның территориаль ныклыгын булдыру. Яғни Россияның гомумән территориаль ныклыгы аның кішкене гана ауылларга да бәйле дип әйтәселәр килә инде аларның. Һәм бу дөрестән дә шулай дип уйлыйм инде мин. Күбрәк бит конкурсларда аеруча теге зурак шәһәрләр, анда зур авыл үзәкләре җиңү яулый. Менә шундый кечкенә генә авылларга да игътибар булгач, инде бу бик зур куаныч булды минем өчен. Җиңү яулагач аеруча да. Сез Барып ролик ясап җибәрдегезме? Ничек булды? Юк, ул анкета формасында анда белгиле бер сорауларга җавап бирәсең, башкарылган эшләр турында, нинди программалар эшләп килә авыл җирлегендә, нинди оешмалар, организациялар бар, менә шулар турында мәгълүмат язып җибәрелде. Һәм җиңү яулау мөмкинлеге бар дип безгә хәбәр бирделәр инде. Без аннан соң презентация эшләп, фотографиялар җибәрдек, менә шул.